Әмәкей авыл җирлегенә керүче ике авылда 214 хуҗалык исәпләнә. Авылның киләчәге өметле күренә. Мәктәп яшендә 42 бала бар. Мәктәпкәчә яшьтәгеләре 22. Эш яшендәге кешеләр 240, шуларның 114-е бүгенге көндә Әмәкәйдә, 11-е Әлмәт авылында яшәүчеләр. Бу кешеләрнең 40-ы бюджет хезмәткәрләре, 8 кеше АВОС оешмасында, 1 кеше агромастерда, 35 кеше вахта белән һәм индустриаль җирлекләрдә хезмәт куялар. Җирлектә бер крестьян фермер хуҗалыгы, 4 гаилә фермасы, 7 кеше эшмәкәр һәм 1 үз мәшгуль бар. Авылдагы бүтән эшләр шушы үзара салым акчасына эшләргә бит инде. Мин буны хуплыйм. Инде теләп бүтәнсен бирәм. Башка иптәшләрне дә, башка авылдашларны да шуңа чакырам. Бик яхшы. 1600 сум тирәсе җыйдык без. Һәм авылдан юлга чыга торган жолны ремонтларга булдык инде. Һәм менә быел бик ярап тора. Бер укучы бар безнең, 1-нче класста укый торган. Автобус көн саен иртән килә. Инде башка вакытта анда бик жол булмый торган иде. Менә жолга. Һәм инде быел да җыярбыз дип торабыз. Җирлектә быел үзара салым акчасын 700 сумнан җыярга карар кылганнар. Бу акчага җәйге һәм кышкы юлларны карап тору, урам юлларын ремонтлау кебек эшләр планлаштырылган. Сабантуй урынын тимер койма белән әйләндереп алу, зират коймасының бер өлешен профнастилга алыштыру, мәчетне ремонтлау, Әлмәт авылында су скважинасын төзекләндерү, урам утларын карап тору да күздә тотыла. Иске Карамалы төзек авыл җирлеге. Иске Карамалда зират юлына гравий түшәлгән. Борһан мәчетенә тәрәзәләр куелган, үзәк мәйданга балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Яшьләр урамында артезиан коесы ясаганнар. Кооператив урамында асфальт юлдагы чокырлар ямалган, мәктәп янында асфальт өстекле парковка ясалган. Күбәк Яңа Карамал авылларында урам юллары төзекләндерелгән. 2020 ел Ирак көнчыгыштан килгән коронавирус кизү шаукымы астында узды. Санитар таләпләр, төрле чикләүләр тормыш көнкүрешенең бөтен тармакларына үзенең йогынтысын кертте. Шуңа да карамастан авыл җирлегенең тулы куәтле яшәешен тәэмин итәргә тырыштык. Традицион күпләп халык җыела торган бәйрәмнәрне үткәрә алмасак та, кичектәгесез планлаштырылган эшләребезне эшләп чыктык дияргә була. Безнең җирлекләребездә инде үзара салым җыю кирәк дип табам инде мин. Моңчы безнең урамнарыбызның җирлек түгел, күбәк белән Карамалда. Бу авылларда инде без мәктәпкә йөргәндә үрдән алып беләм, анда сулар җыелып торадыр. Йөрмәле түгел, яңгыр яугач, бернинди машина белән бер пай барып булмый торган иде. Хәзерге вакытта Аллага шөкер юлларыбыз чиста. Без рәхәтләнеп, үзара салымны түлибез. Һәм шуңа риза булып, үз җирлегебездә сөенеп яшибез. Иске Карамалда үзара салымны быел да 700 сумнан җыярга булганнар. Бу средстваларга Иске Карамалда буа ясау өчен проект эшләнәчәк, шишмә һәм коеларны төзекләндерү, су системасының Колмия елгасын кисеп үткән урынында ныгытма кору, Иске Карамалда су башнясын яңарту көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.